Ягъни берничә төрле кеше, төрле-төрле группаның, төрле-төрле гөруһның нинди рәвештә кубарылачагы турында сөйләүне дәвам итәбез. Ягъни тугызынчы гөруһның тәннәрендә тимер ыштан булыр ди. Ул да булса шул кадәр ди кыздырылган, җанып тора торган тимер ыштан. Бу турыда Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Я әйюһәлләзина аману иҗтәнибу кәбаира минәз-занни инна бәгъдәз-занни исмун ва ла тәҗәссәсү ва ла ягътабу ягътабу бәгъдукум бәгъдан Әтухиббу әхәдукум ән яәкүлә ләхмә әхиһи мәйтән фәкәриһтумуһу вәттәкуллаһа инналлаһа тәввабур рәхим. Әй, иман китергән бәндәләр, ни өчен шушындый мән итәләр? Ягъни бу тимерштаннар кигерүчеләргә Аллаһ Субхана ва Тәгалә гайбәт сөйләгән кешеләр, гайбәт белән йөргән кешеләргә дип шушыны кичә ишеттек. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә, иман китергән бәндәләр, бер-берегез турында кирәкмәгән сүзләр, кирәкмәгән фикерләр йөртмәгез, чөнки фикерләрнең күбесе шушындый имеш-мимешләрнең күбесе олы гөнаһ. Исмун. Һәм бер-берегез артыннан тикшереп, шпионить итеп йөрмәгез, тикшермәгез. Шулай ишек яракларыннан карамагыз, капка яракларыннан карамагыз, капка асларыннан карамагыз, ишек төпләрендә тәмлап нитеп тормагыз, бер-берегезнең, күршеләрегезнең, туганнарыгызның, үзегезнең дә. Ни өчен? Аллаһ Субхана ва Тәгалә әнә киләчәктә шул рухтан кубармасын өчен. Шулай ук инде Унынчы группа, унынчы группа дип әйтик инде, телләре җилкәләреннән чыккан булыр. Телләре җилкәләреннән чыккан болар кемнәр дигәч, нәмимә, сүз йөртүчеләр. Бу турыда да Аллаһ Субхана Тәгалә Коръән Кәримдә Вәл фитнәту әшәдду минәл катл ди, ягъни фитнә чыгару, кеше турында сүз йөртү, кеше үтерүдән дә кабахәтрәк. Фетнә чыгару. Кеше сүз йөртү бу фетнә чыгару булып. Шуңа Алла сакласын. Кирәкмәгән сүз, кеше турында сүзләр, кешенең сүзләрен йөртү. 11 төркемнең каберләреннән исерек килеш кубарылды. Исерек рәвештә. Болары мәчетләрдә дөньяга да, ахирәткә дә файдасы булмаган кирәксез сүзләр сөйләшкән кешеләр. Мәчетләрдә дөньяга да, ахирәткә дә бернинди файдасы булмаган кешеләр әнә каберләреннән исерек кыяфәттә кубарылырлар. Шуңа күрә әйтәбез, әл-мәсаҗиду лилләһ, мәчетләр бары тик Аллаһ Субхана ва Тәгаләне зикер итә торган урын. Әгәр ниндидер бер дөньяви сүз бар икән, әнә чыгып анда урамда, базарда, һә, кафелар күп бит каты, рәхәтләнеп бер чәй заказать иттең дә, рәхәтләнеп шунда сөйләшеп утыр. Юк, дип кайберләр әйтә, менә мәчеттә җыелырга кирәк, сәясәт турында сөйләшергә кирәк, башка турында сөйләшергә кирәк. Юк, дөнья турында сөйләшә торган, инде теге мәчеткә йөрми торган, диннән ерак булган кайберләре бик каты безне акыллы башлап өйрәтергә теге Өйрәтергә тырышучылар мәчетләр алар шушы бер ниндидер үзәк булырга тиеш ди. Мәчетләр дини үзәк. Аллаһы Тәгаләне зикер итә торган үзәк. Башка җирләрдә барып бер үзәкләшергә мөмкинлек була. Бүгенге көндәге теге мәхәллә системасы тегеләй болай диләр. Мәхәллә системасы дигән төшенчә ни өчен шулай барды? Ул вакытта татар халкына мөселман буларак ни мәктәптә укырга мөмкинлек юк иде, ни үзләренең татар буларак, милләт буларак, шулай ук дини мөселман буларак үзләренең кем икәнлеген танытырга мөмкинлек юк булмаган. Шуңа күрә алар кая бара? Мәчет янында мәктәп төзеп куя да, шунда мәдрәсәдә укыта. Ул андагы мулла ул вакытта татарлар бер нәрсәгә, мөселманнарны бернинди эшкә катыштырмаган. 500 ел буе бит ул. Ничарадан бичара килеп чыккан нәрсә ул. Мәчетләр шуңа күрә үзәк булган. Мулла үзе предсельсовет та, үзе врач та, үзе инде киңәшче дә, үзе судья да, казый да, бөтен укытучы да, ул инде бөтенесе теге. Эх, бригадир мин үзем комбайнер һәм тракторист дигән кебек. Кирәк икән булам танкист, җан иткәндә гармонист дигән җыр бар бит. Шуның кебек. Бөтенесен эшләгән ул вакытта мулла. Шуңа күрә бүгенге көндә муллага тел тидерәләр дә, ул вакытта алар халыкны өстерәп барган. Ул вакытта да сүккәннәр алар мөселман. Бүген дә, имештер, тагын менә мәчеткә килеп, ниндидер бер иҗтимагый урын булырга тиеш. Иҗтимагый урын өчен көрәшергә кирәк, иҗтимагый урыннар башка җирдә булырга тиеш. Бу иҗтимагый дини өчен. Монда да килеп тора дин урынына. Аллаһ Тәгаләне зикер итәр урынына. Монда да килеп сәясәт. Телевизорда да сәясәт, урамда да сәясәт, кухняда да сәясәт, мәчеттә дә килеп сәясәт. Кирәкмәгән буш сүз белән. Сәясәт ул бүген бер төрле, иртәгә икенче төрле. Ул ялган ул. Ялган, ялган белән бара торган нәрсә. Дөнья гомумән ялган белән бара торган нәрсә ул. Без дини кешеләр. Мәчетләр динне булырга тиеш. Динне тәрбияләргә тиеш. Дин тәрбияләнгәч, аннан соң милләт тә үсә. Иншалла, бөтен нәрсә үзгәрә яхшы якка. Иң беренче динне, тәкъвалыкны, ваттакуллаһ ди Аллаһ Субхана ва Тәгалә. Бик күп тапкырлар кабатлый. Шуңа күрә бу боларга карата Аллаһ Субхана ва Тәгалә нәрсә ди? Вә әннәл мәсаҗидә лиллаһи фәлә тәдгу мәгаллаһи әхәдән. Хакыйкатьтә мәчетләр Аллаһ Тәгаләне зикер итә торган урын, анда Аллаһ Раббул Гыйззәдән башка берәүне дә зикер итмәгез, башка бер нәрсә дә зикер итмәгез, бер затка да мөрәҗәгать итеп дога кыла күрмәгез. Коръәни Кәримдә. Кабердән кубарылган уникенче бүлек дуңгыз сурәтендә чыгарылыр. Болары риба, процент дип әйтик инде, ашаучылар. Кәлам шәрифтә дә Аллаһ Субхана ва Тәгалә нәрсә ди бәндәләргә? Я әйюһәлләзина аману, ла тәкулу риба адгафан мудагафатан. Ваттакуллаһа ләгалләкум туфлихун. Әй иман китергән бәндәләр! Кат-кат арттырылган риба биреп яки алып ашаучы булмагыз, Аллаһыдан куркыгыз, бәлки котылучылардан булырсыз. Риба дигән төшенчә, ягъни син миңа бер сум бирдең дә, миңа ике сум кайтарырсың дип әйткән рәвештәге нәрсә. Бирүче дә, алучы да икесе дә зур гөнаһка батты. Мин сиңа бер чиләк бәрәңге бирәм, син миңа ике чиләк кайтарырсың дип әйтү шуңа ук керә. Мин сиңа бер бияләй бирәм, син миңа өч бияләй кайтарырсың. Мин сиңа бер кул яулыгы бирдем, син миңа өч ярым, дүртәр тапкыр дүрт иттереп кайтарырсың, ике тапкыр ике иттереп кайтарырсың. Менә бу була инде. Кайбер вакытта менә ул теге инфляция рәвешендәге пенсионерларның ниләренә бераз арттыралар Сбербанкларда, Сберкассаларда. Ансы риба дип шуның бәрен тоталар. Ансы риба түгел. Риба нияттә арттыру белән шөгыльләнү. Артыклык белән алу, бирү. Менә банкларга мөрәҗәгать итәләр. Алабыз. Ләкин кайтарасың әнә. 100 мең бирәбез дә, 300 мең иттереп кайтарасың. Менә ансы ул. Ярый ди, машина булмагач алырга ярый. Машина булмагач, автобуска билет ал да рәхәтләнеп йөр. Яки такси. Нәрсәгә син рибага кереп, рибаның менә күреп торабыз, ишеткәнебез бар, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи хәдисеннән килә, шушының ише кредит дип әйтик инде бүгенге көндә. Элек ул рассрочка иде, кредит дип атыйлар иде советлар вакытында. Хәзер инде башкача ул. Һәр арттырып арттырып. Бу нәрсәнең ун төрле авырлыгы бар, ун төрле гөнаһы бар рибаның, процентның. Под процент нәрсәдер алу, бигрәк тә акча инде. Нинди иң җиңеле бар шуның, иң авыры бар. Иң җиңеле нәрсә, үз әниең белән зина кылган дәрәҗәдә. Авырын әйткән дә юк нәрсә булачак. Ун төрле гөнаһының авырын әйтә дә алмыйбыз, иң җиңелен күрсәтә, иң түбәнен күрсәтә. Үз әниең белән зина кылган кебек. Риба алу. Ләкин инде бу мәсьәләдән сакланырга кирәк, Аллаһ Тәгалә әйтә бит әнә. Дуңгыз сурәтендә чыгарга. Муаз бин Җәбәл радияллаһу тәгалә анһ Расулыбыз салләллаһу галәйһи ва сәлләмнән шундый бер хәдис китерә. Ул хәдистә Мөхәммәд салләллаһу галәйһи ва сәлләмнең Кыямәт көне җиткәч, Аллаһ субханаһу ва тәгалә минем өммәтемне унике төрле груһ, бүлек итеп кубарыр, ди. Унике төрле группа иттереп, унике төрле груһ, бүлек итеп. Беренче төркем, кулсыз-аяксыз кубарылырлар, болар кешеләрне рәнҗетүчеләр. Аларның риза-бәхиллекләрен алмыйча дөньядан үтүчеләр. Боларның барачак җирләре тәмуг, ди. Кешеләрне рәнҗеткән кеше. Кулсыз-аяксыз кубарылыр. Бара торган урын тәмуг. Рәнҗетмәскә, кешеләрнең намусына тимәскә кирәк. Шуны аңлата. Бу, мөэмин мөселман булсаң, кешене рәнҗетмә. Бүгенге көндә шуның капма-каршысы кешеләр, үзләрен мөселман диеп аталган кайбер кешеләр, кешеләрне рәнҗетәләр, кешеләрнең намусларын, мал-мөлкәтләрен, аларның каннарына, җаннарына хыянәт итәләр. Алла сакласын. Аллаһ Субхана Тәгалә тарафыннан шундый аваз килер. Икенче бүлек дуңгыз кыяфәтендә кубарылыр. Болар намазны хур тотарлар иде, тәүбәсез үлделәр. Ягъни намазга бик җиңел карыйлар иде, намазны сүгәләр иде, кирәкми бу теге фанатиклар укый, безгә кирәк түгел дип. Үзләре Аллаһ Тәгаләгә ышанган рәвештә. Яки инде намазга бик җиңел карыйлар иде. Җитә әзрәк укысаң, яки укымасаң да була дип йөрүчеләр. Тәүбәсез йөрүчеләр болар. Боларның урыннары тәмугтыр дип Аллаһ Тәгалә тарафыннан әйтелер. Өченче груһның корсаклары тау кебек булыр, җылан, чаян белән тулган булыр корсаклары. Болары зәкят бирмәделәр, урыннары тәмугтадыр дип Аллаһ Тәгалә тарафыннан әйтелер. Бар икән малың, бер җылтынды икән, нисабка тулды исә, 230 меңгә тулды исә, чыгар. Күп түгел ул. Аллаһ Субхана Тәгалә арттырып бирер. Зәкятыңны түләмәдең исә, Аллаһ Субхана Тәгалә әнә ничек кубарыр, ди. Корсагың тау кебек булыр, корсак эчендә чаян, җылан тулган булыр, ди. Җәфа чикер, урыннары тәмугтыр, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәсәлләмнең хәдисе. Дүртенче төркемнең авызларыннан кан агар, эчәгеләре салынып, авызларыннан ут чыгар. Болар сату-алуда ялганлый иделәр, урыннары уттадыр, ди. Базарда, кибеттә, башка кайсы җирләрдә сату-алуда ничек кенә булса да ала торган кешенең өлешенә керәләр. Аларны ничек кенә булса да киметеп, ничек кенә булса да алардан алдалап, акчаларын күбрәк иттереп алдалап шушындый алырга тырышучылар. Боларның да урыннары уттадыр, ди Аллаһы Тәгаләдән аваз килә. Бишенче групп, бишенче төркем. Үләксә исеннән дә яманрак ис аңкып торыр. Болар гөнаһ кылганда Аллаһ Тәгаләдән курыкмадылар, кешеләрдән куркып гөнаһлар эшләделәр дип Аллаһ Тәгалә тарафыннан билгеләнә. Ягъни гөнаһ эшләп Аллаһ Субхана ва Тәгалә карап торадыр дип уйламыйлар. Кешеләрдән куркып гөнаһ эшлиләр. Нәрсә әйтерләр? Нәрсә, мулла булдыңмы, эшли башладыңмы дип әйтүчеләр бар. Нәрсә, шулай киенеп йөрисең, хәер, абыстай булдыңмы? Төренеп йөрисең 30 градус, 40 градус эсседә дип әйтүчеләр бар. Шуннан соң кеше сүзенә карап, салып ыргыталар киемнәрен яки барып тегеләр белән бергә утырып эчә башлыйлар. Син шушындый бер нәрсә дә эшли алмыйсыңмы? дип, әнә хатыны яки туганы әйтә. Кеше әнә ипотекага, процентка ниләр ала да, йортлар ала, квартирда менә дигән яшисең, һаман йөрисең туда-сюда дип. Әйткән кешеләр бар. Шуларга колак салып, бу да рибага керешә. Әнә үлгәннән соң әйтә бит, хатыннарың өчен, балаларың сүзе белән гөнаһ кылып килдем. Кая хәзер хатыннарың, кая балаларың, кая туганнарың, кая ул җәмгыять сине гөнаһка тарткан җәмгыять. Хәзер син кабердә Аллаһ Тәгаләнең шушы бер кодрәте белән ләхеттә Аллаһ Тәгалә белән ялгыз калма. Дөреслек белән яши торган, русчалап дип әйтә, честный кешеләр хәзер. Киресенчә, теге аларны битәрлиләр, аларны сүгәләр, аларны начар итеп чыгаралар. Намуссыз, ялганчы, кабахәт кешеләр бүгенге көндә югары дәрәҗәдә. Наданнар галим булды, кабахәтләр хөрмәтле булды, ә хакыйкый галимнәр надан итеп күрсәтелде. Намуслы, дөрес юлда йөргән кешеләр начар иттереп күрсәтелә. Хәләл, харам, харам, хәләл иттереп күрсәтелә башлады башланган заманда яшибез. Һәрберсе дөнья өчен, мөселманнар арасында да бик күп таралды. Дөнья өчен без бергә җыелабыз да калган гөруһны, калган төркемне җиңәбез, безнең фикердә булмаган кешеләрне җиңәбез, әйдә җыелыйк, әйдә менә болай итик, әйдә менә тегеләй итик, төрле-төрле нидер. Бер чәй белән алдылар, ризык белән алдылар, пылау белән алдылар, кешене җыеп, кирәкмәгән нәрсәләр, кирәкмәгән сәясәт, кирәкмәгән нәрсәгә башка төрле мөселманнарга каршы бер төркемнәр оештырып яту. Алла сакласын, бу кешегә ияреп кешене кеше нәрсә әйтер икән дип куркып эшләнелгән гөнаһлар Аллаһ Тәгаләдән курыкмыйча эшләнелгән гөнаһлар. Алла сакласын. Әнә авызларыннан шундый үләксә исләр килеп тора, ди Алла Тәгалә тарафыннан. Менә ут, ут та, ди. Алтынчы бүлекнең бугазлары җилкәләреннән киселгән булыр. Болар ялган турында ант итүчеләр, ялган шәһадәт бирүчеләр, дип Алла Тәгалә тарафыннан әйтелде. Булмаган, эшләмәгән эшне фәлән кеше эшләде дип ялганлап шаһит бирүчеләр, шәһадәт кылучылар, судларда, башка җирләрдә, чалында. Алла сакласын ялган шаһитлыктан. Иң кабахәт дәрәҗәдәге. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә бит. Мөселман ялкау булуы мөмкин, куркак булуы мөмкин. Ләкин ялганламас, ялган шәһидлек бирмәс. Алар мөселман түгелме? Мөселман булмый. Мөселман ялганламый, мөселман ялган шаһитлек бирми. Ялкау була ала, куркак була ала, саран була ала. Җиденче бүлекнең телләре булмас, авызларыннан кан һәм эрен агар, ди. Болар турылык белән гуаһлык, шәһадәт бирүдән тыелган кешеләр. Әй, син бит күрдең, шушындый ул гаепле түгел, аны якла, дип әйтеп торганда, син күргән, син шаһит булган бит, диер урынына, киресенчә, күрдеңме, күрдем, әйтә күрмә. Шәһадәт бирә күрмә, шаһит була күрмә, бара күрмә, дип, шушыннан тыйган исә, менә телсез булыр, авызыннан кан һәм эрен агыр, диде. Аллаһ Субхана Тәгалә тарафыннан әйтелде. Вә лә тәктуму шәһадәтә, вә мән яктумуһа фә иннәһу әфимун кальбуху, валлаһу бима тәгъмәлүн алим. Шаһит булуыгызны яшермәгез. Әгәр ялганлап дөреслекне яшереп калсагыз, бу бик зур гөнаһ булыр, дип Коръәни Кәрим әйтә. Сигезенче төркем башларыннан башларыннан аска иеп, аяклары башлары өстендә булыр, түбәнге нәҗес юлларына эрен сары су агар, болар зиначылардыр, ди Аллаһ Тәгалә тарафыннан аваз килер. Тугызынчы бүлекнең йөзләре кара, күзләре чәер, корсаклары ут белән күбенгән булыр. Болар ятим малын ашаучылар, ди. Бөтенесе утта, ди. Унынчы төркем тәннәре киселгән, ала тәнле булып җил кубарылырлар. Болар ата-аналарын рәнҗетүчеләр, дип Аллаһ Тәгалә тарафыннан аваз килер. Унберенче гөнаһның күңел күзләре сукыр, тешләре үгез мөгезләре кебек булыр, иреннәре күкрәкләреннән салынган, телләре корсакларына тигән, корсаклары ботларына төшкән булыр. Болары аракы, сыра эчкән кешеләр, болар һәрберсе дә тәмугка керәчәкләр, дип Алла теле тарафыннан әйтелер. Уникенче бүлекнең йөзләре айның ундүртенче киче кебек якты, нурлы булыр. Болар сират күпереннән яшен тизлеге белән үтәрләр. Болар дөньяда изге гамәлләр эшләделәр, кешеләрне гөнаһлардан тыя иделәр, биш вакыт намазны мәчеттә үтиләр иде, үлгәндә тәүбә белән үлделәр. Боларның җәзалары җәннәттер, гөнаһлары ярлыканып, Аллаһ тәбарәкә вә тәгаләнең ризалыгына, рәхмәтенә, җәннәт нигъмәтләренә, Аллаһ Тәгалә газзә вә җәлләнең Күрү, Аллаһ Тәгалә Газзә вә Җәлләне күрү нигъмәтенә ирештеләр. Болар Аллаһтан, Аллаһ Тәгалә алардан разый булды, дип Аллаһ Тәгалә тарафыннан аваз ишетелер һәм болар җәннәт әһелләре булыр. Безгә дә шулар арасында булуны, йа Раббым, насыйп әйлә. Раббәнә атина фид-дөнья хәсәнәтән вә фил ахирәти хәсәнәтән вә кина азабән-нар. Аллаһ.